Ясап үтәсем Ана килә. монда бер кыз бала кулын күтәрә бит. Әсхар абый соравым сезгә булыр. Сез кыйразны телгә алган идегез. Менә хәзер бит инде иртәгә дип әйтик, бер ай дәвамында халык санын исәпкә алу башлана, җан исәп. Аның нәтиҗәләре нинди булыр дип уйлыйсыз? Менә фикерләрегез, бәлки фаразларыгыз безгә кызык. Иртәгә инде шул чыннан да мәрхүмнәрне искә алу көне инде безнең өчен. Иң кайгылы, иң бәхетсез көннәрнең берсен без искә алабыз. Җыелабыз нидә? Тинчурин бакчасы янында һәр вакыт җыелган нидә. Шунда мин дә катнашам дип торам. Ну, иң кырасны мин инде аңлаттым, җәмәгать. Әйтәм бит. Гаяз Исхакый әйтә. Әгәр дә сез урысча белмәсәгез, урыстагы булган яхшылыкларны үзләштермәсәгез, урыста булган биеклекне ачырга теләмәсәгез, сезнең халыкның киләчәге юк ди. Без менә шушы дәрәҗәгә җиттек, урысның биеклеген дә аңладык. Урыс телен инде без хәзер урыстан ким сөйләшмибез, безнең халык урысларга өйрәтә, ничек сөйләргә кирәк урысча. Ләкин нәрсә үзгәрде? Үзгәрде үз милләтенең зурлыгын аңлау. Аның мәгънәсен һәм ким икәнен аңлату. Шуны ички тойымлау, ички горурлыкның татарның түбән булуы. Аңлашылды бит. Нинди түбән халык булдык без? Дөньяда безнең күп түбән халык бар микән? Мин күз алдына китерә алмыйм. Мин инде һәр вакыт әйтеп киләм. Кашан миллионлаган кеше үз милләтеннән, үз теленнән ваз кичә икән, ул халыкны ничек син бик халык дип атыйсың? Менә инкыйраз шушында ята безнең өчен. Менә бу инкыйраз әле урысны белмәү әле бик көчле булмаган. Кашан үз милләтеңнән ваз кичеп, үз теленең түбәнлеген кабул итү, җаның рухың белән. Менә бу инкыйраз. Нәрсәдән килә ул? Чөнки татар милләтенең биеклегенә, рухына тәрбияләнмәгән. Аны менә сезнең күп хатын-кызлар тәрбияли. Алар тәрбияли балаларына әйтә. Синең әтиең, әниең, бабаларың менә шундый. Син шушы биек милләтнең баласы. Син бер нинди милләттән дә ким түгел ди. Балага аңлата ана. Менә шул вакытта гына кашан бәләкәй балага әнисенең Худай тарафыннан бирелгән бүтән рухи кеше салына икән, ул вакытта әле татарның киләчәге бар дибез. Кашан инде инкыйраз дип әйтәбез икән, сүз дә юк. Бу заманда үзгәрде тормыш. Берничә алмыйсың. Чөнки теге заманда ул турыда уйларга мөмкин түгел. Хәзерге замандагы техника белән, хәзерге аралашу белән, бу заманда ничек? Ул икенче. Шуңа күрә инкыйразның мәгънәсен күчерергә һәм аңлатырга шулай кирәк булыр. Ну, минем күңелемдә бер кала, хәзер битерәм. Күңелемдә бер кала, әгәр дә татар милләтендә ички рухи горурлык юк икән, үз милләтенең кадерен белми икән, бу милләтнең киләчәге юк дим һәр вакыт. Менә инде һәр вакыт ишетәсез, телевидение, радио, газет, журнал. Язам да әйтәм дә, татар милләтенең ички горурлыгы булмаганда ул юкка чыгачак. Ни өчен? Чөнки рус дәүләте без яшәгән. Ул безне гомер буе юкка чыгарга теләде һәм ассимиляциягә кырды бөтен өчен. Инде хәзер соңгы чигенә җиткәч, инде мәктәпләрдә татар телен укытуга каршы килде. Менә инкыйразның юллары шушы дәүләттәге, ул шушы милләтне юкка чыгаруның юллары һәм адымнары. Инде безнең үзебезгә шундый халык икән. Без шундый эреп юкка чыгачакбыз. Рәхмәт, безнең кызганыч вакытыбыз төгәлләнеп килә, безнең чираттагы икенче матбугат конференциясе булачак, башланачак. Луиза, нәдидер игълан? Ике җөмлә белән генә әйтеп үтәм. Мин форсаттан файдаланып